Язмышлар ярында. Хайырлы кичләр булсын. Күңел радиосы толкыннарында язмышлар ярында тапшыруы. Студиядә Лилия Закирова. Кеше бу дөньядан кеткәч, аның кабер ташына фәләненче елда туган да, фәләненче елда үлгән дип язылган була. Һәм бу даталар арасына кичкенә генә бер сызык куела. Димәк, кеше яшәгән, гомер иткән еллар шушы сызыкка сыйып беткән. Моны кабул итү әлбәттә кыен. Шулай да, менә шул аз гына вакыт аралыгында ни генә күрмәй адәм башлары. Иңнәргә канат үстерерлек бәхетле мизгелләр белән дә, иңнәр күтәрмәслек хәсрәтләр белән дә очраша ул. Әйтерсең дә язмыш бәхет белән кайгыны махсус чиратлаштыра. Кеше туганда уганың язмышына сынаулар аша үтәргә тиеш дип язылган да, сынаулардан сыгылып төшмәсен өчен бәхетле мизгелләр биргәләп тора шикелле. Ярый, фәлсәфәгә бирелмик. Шулай да, әгәр дә кешедән язмыш сынавы нәрсә ул дип сорасаң, ул ни дип җавап бирер икән? Миңа калса, күпчелек якын кешеңне гомерлеккә югалту дип җавап бирер иде. Югыйсә беребездә мәңгелеккә килмәгән. Һәрберебезнең ахыры бер төрле. Ләкин кеше үлем белән килешә алмый. Һәм аның алдында булган үзенең көчсезлеген бары тик күз яшьләре белән генә юарга мәҗбүр. Үлем үкенечсез булмый дип юансак та, вакытсыз үлем белән һич кенә дә килешәсе килми. Иң аянычлысы яшь гомернең өзелүе. Бүгенге хат авторы әлеге хәсрәт ачысы белән бик тә яхшы таныш. Һәм сүз уңайдан әйтеп китик, сез аның үзе белән дә таныш. Чөнки ул безнең даими тыңлаучыбыз Хөрия апа. Аннан килгән хатны ачык. Тапшырылмаган хатлар. Мин Чүпрәле районы Мешәли авылында туган бала. Әнинең 11 баласы булды, ә мин иң олысы. Мәктәпне тәмамлагач, әйбәт кенә урында эшләүче әтием мине Бөгелмәгә укырга җибәрде. Сату җитәсе килде. Укый башладым. Иптәш кыз белән фатирга кирип яшибез. Анда суны ташырга кирәк. Һәм без Чишмә юлында егетләр белән таныштык. Алар механизатор булырга укыйлар икән. Инде китәр вакытлары да җитеп килә. Хәлил исемлесе миңа ярды, чиләкләремне күтәрешеп кайтты. Ничек күңелгә керде ул шунда, чибәр иде. Бер ай очрашып йөрдек. Кыш башында китеп тә бардылар. Ә мин аны озатып калдым. Әти мине кышкы ялларда авылга чакыртып кайтарды. Чөнки әни авырып тора икән. Ләкин әтинең үз нияте булган шул. Ул мине кияүгә димли. Һәм шунда мине Воркутадан кунакка кайткан егет Рафаэлгә кияүгә бирделәр дә җибәрделәр. 18 яшым тулмаган килеш авылда гына язылыштырдылар. Укуны да оныттылар. Сөйгән егетем бар икәнлеген дә уйламадылар. Бер белмәгән кешегә ярып киткәндә әрнеп елауларымны үзем генә беләм. Бер ел дигәндә улым Ринатым туды. 3 көннән ел яшәдек без Рафаэль белән. Каядыр чыгып киткән җирендә катлаулы йөрәк янәге кичереп, 20 яшы тулган көнне үлеп тә китте. Воркутада туганнарыбыз яши иде. Алар җирләү эшләрендә ярдәм иттеләр. Ә мине әти ялырга килде. Язмышымның бу борылышында ул үзен гаепле сизде.
елады мәрхүмкәйем. Кыска гомерле ирле тормышымны төгәлләп, бала күтәреп, кире авылга кайтып төштем. Авылда мине Хәлил язган хатлар көтә иде. Дустым хат ташучы булып эшли. Ул Хәлил язган хатларны үзендә җыеп барган. Хәлил кияүгә киткәнемне белсә дә, җан әрнүләре белән язган мискенкәй. Мин кайтуга ук аңа әйтеп дустым кабат хат юллаган. Шуннан ик арада хатлар йөри башлады. Баламны ниләргә калдырып, мин Ульянга киттем. Ипи пешерү цехында эшкә урнаштым. Хәлилне хәрби хезмәткә алганнар. Һәммәсен санасаң, без аның белән 5 ел күрешмәдек. Ә күңелдә әлбәттә читенсен уята. Мин бит хәзер балалы хатын, ә ул егет кеше. Бер-беребезгә котлау хатлары, бүләкләр җибәрәбез. Һәм менә язга инде кайтырга тиеш. Мин шул көнне аңлашуны көтәм. Егетемне дулкынланып поезддан каршы алдым. Бүлмәгә кайттык, сөйләштек, чәйләр эчтек. Туганнарым белән таныштырдым, аны бик тә яраттылар. Хәлил авылына китте. Әниләренә кайтып сөйләгән, балалы хатын белән очрашам дигән. Ул мәлдә улларының балалы хатынга өйләнүен кем генә теләсен инде. Кызлар беткәнме шундый акыллы, шибәр егеткә. Хәрби хезмәттән кайткач, Хәлил Норлат белән Ульян арасында зак йөрде. Берничә тапкыр килеп йөрәгемне тынычландырып китте. Чакрым аралары якын түгел иде. Улымны да тоттырмадым. Егет белән кыз кебек очраштык без аның белән. Һәм әти-әнидән сорап алды ул мине. Минекеләр риза булдылар. Ләкин баланы үзләрендә алып калас иттеләр. Хәлилне беренче күрүдә үк Ринатым әтием кайтты дип сөенде. Шуннан алар ягына киттек. Башта баларына кайттык билгеле, аннары гына кайнанымнарга. Әйбәт каршыладылар, сүз әйтмәделәр. Шулай да миңа бик тә кыен булды. Шунда никахлаштык, табын җыйдык, туй сыман узды, бәйрәм күңелле иде. 71 елның августында, 22 яшендә мин кабаттан ир хатыны булдым. Ә сентябрьдә чын-чынлап туй ясадык. Мин иремнең авылында почтада эшли башладым. Икенче җәйдә Рөстәм улыбыз туды. Чаллы шәһәренә китеп урнаштык. Ринатны алып килдек. Ирем акыллы, тырыш, менә дигән кеше булып чыкты. Башта вагонда яшәдек. Аннары 3 бүлмәле фатирның 2 бүлмәсен бирделәр. Балалар ишәйгәч, фатирга тулысынча хуҗа булдык. 5 елда үз куышыбызга кердек. Аллага шөкер. Мин барлыгы 5 бала тудырдым. Ринат, Рөстәм, Рамил, Ландыш, Наил исемле матур балалар үстердек. Шуларга сөенеп, бер кайгысыз яшәрбез дип кыялландык. Улар үсеп җитте. Барысы да Ульян шәһәрендә урнаштылар. Туган-туганны тарта бит инде. Һәм менә шунда әйбәт кенә яшәгәндә Рамилем юл фаҗигасына эләкте. Шул вакытта Ринат энесен бик тә тәрбияләде. Котлаулы операциядән соң кулларына тимерләр тыгып чыгардылар аны. Ләкин 30 яшендә йоклаган җиреннән китеп барды балакаем. Кызым башта бу хәбәрне әтисенә әйткән. Мине эштән алып киттеләр. Өйгә кайттык. Берсе бер сүз дәшми. Нәрсә булды соң дим. Ирем үзенең янына утыртты да, безнең Рамилебез юк инде әнисе ди. Мин һаман аңламыйм, кая киткән безнең Рамил дим. Шуннан идәннәрне тырнап еладым. 2006 елның ноябрендә үлде улым. 30 яшендә болчак астына киреп ятты. Шул чактан туганнарыбыз бик тә булышты. Алар булмаса нишләр идек? Улымны югалткач бик тә аурадым. Мин генә түгел, әтиләре дә чирди башлады. Улыбызны кабергә иңдергән көнне Хәлил аны үз куллары белән анда иңдергән. Бу авыр гамәлне ни өчен үзе башкаргандыр аңламадым. Җирләү тәмам булгач,
Өйгә кайтты. Һәм шул вакытта бөхтә ирнең киеме буялганын күрдек. Кабер балчыганың чалбарына ябышкан иде. Рамил миңа мөхөр сугып җибәргән бит, диде Хәлил. Бу әлбәттә начар билге санала. Улыбызны югалту кайгысыннан авырый башлады ул. Күкрәген тота таңгырашып сыгылып төшә. Мин аны көн сайын хастаханәгә кудым. Көн сайын иртәгә дип кичектерә килде. Кызыбыз белән бергә яшибез, оныгыбызны карашабыз, төрле мәшәкатьләр чыгып тора. Җан авыртуы белән көннәр уза. Инде ирем иртәгә хастаханәгә барасын әйтте. Мин шул көн иртән торып эшкә киткәндә, Хәлилем ишек төбенә кадәр килеп затты. Ике битемнән, иреннәремнән үтте. Үзенең эшкә йөртүче автобусы соңрак киләс иде. Мин эшкә киттем. Никтер эшем пошып эшләп йөрим. Ул вакытта Алекса телефоннары юк. Һәм мине цехның җитәкчесе үз бүлмәсенә чакырды да өйгә шылтыратырга кушты. Телефон трубкасын гаилә дустыбыз алды. Шуннан аңладым. Ул ир тик торганда бездә утырмас. Мине машина белән килеп алдылар. Өйгә керсәм, Хәлилем җан кисәгем үлеп ята. Мин дә ярты үлеп беттем. Кычаклап еларга гәүдәсе янына да кертмиләр. Кызым балакаем ул арада бөтен кешене туганнарны җыйган. Кичкырын табибка күренергә барырга тиешле ул. Кичкырын машина белән аны ярга алып киттеләр. Мин аунап елап калдым. Хәлил белән алдан бәхилләшеп бөтенесен дә сөйләшеп куйган идек. Күңел сизә диюләре хак икән. Синнән мең мәртәбә риза бәхил җаным. Бик әйбәт тормыш юлдашы булдың, диде ул шул чакта. Ризыкны тәмле пешердең. Мине дә балаларында чиста йөрттең. Үзең матур, үзең батыр булдың. Әгәр тормышны кабаттан башлап яшисе булса, мин ул елны нәкъ менә синең белән үтәр идем. Рәхмәт сиңа, диде. Мин дә гомерем буе аны яратып яшәгәнемне әйттем. Шуннан соң кайда җирләү турында сөйләштек хәтта. Без бергә булырга тиеш. Сине кая куйсалар, мине шунда илтсеннәр, диде ул. Без аны туган авылына, үз ягына алып кайтып җирләдек. Мин дә шунда барачакмын. Ләкин бетмәгән икән әле күрәсе хәсрәтләр. Ринатымның хатынының балага узганын хәбәр иттеләр. 2010 елның иссе җәендә бәби табарга киткән җиреннән кайтмады киленебез. Табиблар гаебе булгандыр. 4 литр канын югалтып, 10 көн аңсыз ятканнан соң вафат булды. Бала 40 көн хастаханәдә ятты. Улым 2 корбан чалып, бала хастаханәдә вакытта ук исем куштырды. Сабир исемле оныгыбызны кодагыйлар тәрбияли. Алар әле яшь, оныгым өчен борчылмыйм. Әйбәт урында үсә. Килен генә кысканыч. Шуннан соң Ринатның да күңеле төште. Сиздермәсә дә бик тә буйык йөрде балам. Матур яраткан хатының суга төшкәндә юк булсын әле. Ринат ничек кенә авыр булмасын, үзен кулга алды, эшкә ябышты, фатирлы булды. Яңа фатирны төзекләндереп, кабаттан өйләнү уе белән йөргәндә бәла килеп чыкты. 2012 елның 12 апрелендә кич белән эштән кайтып, үз ишегенә килеп җиткәндә җинаятьчеләр кулына эләкте. Талау максатыннанмы, әллә башкачамы? Арттан икәү буып алганнар, берсе чәнчеп үтергән. Ринатның балагына түгел иде. Аның кебек акыллы, эшчән, ата җанлы берәү дә булмас. Ачык күңелле, шибәр иде минем улым. Усаллар кулына төшеп харап булды җаныкаем. Аны да туганын янына җирләдек. Менә шулай. Мин ай сайын мәҗлес җыям. Әле берсенең елы, әле икенчесенеке. Кызым тынычландырып тора. Оныклар белән юанам. 2 улым, киленнәрем, оныкларым хәлемне белешеп тора. Яр әле туганнарым, дусларым күп. Шулар мине җирдә басып торырга, хәрәкәтләнергә ярдәм итәләр.
Барсына да Аллаһның рәхмәтләре яусын. Хәрьяпа хәсрәтеннән каләмгә ябышкан. Улларын, ирен сагынудан туган хисләре бәйт булып бер дәфтәрне тутырган. Һәм әлеге дәфтәрдән бер бәйтне бүгенге тапшыруда яңгыратабыз. Кайыннарга барып сөйлем серләремне. Олар белә кебек минем хәсрәт кичергәнне. Йылыймын да, сыйпыймын да ак кайынның кайрысын. Үзе кичергәннәр генә аңлый. Миндәй ана кайгысын. Балам диеп, пар җигелеп үстердек балаларны. Кем уйлаган, ир булгачтын югалтасын аларны. Башта үлде Рамил улым, балам, бәгыр җимешем. Сабырлык бир, эй бер Аллам, язган икән күрмешем. Бала кайгылары эче хәсрәт, интектирәдән баласын. Кем уйлаган, шушы кайгылардан ойный алмый ирсез каласын. Балам диеп үзәк өзелгәндә, кайгы хәсрәтләрдән кигәндә, бу дөньядан китте җан кисәгем. Гомер күзләренә кергәндә. Узган гомер, сагынып сөйләр еллар, дөнья матур, күңел киң иде. Безнең бергә гомер итүебез барак кышларга бит тиң иде. Ринат улым белән киленкәем бала көтте сөҗәйләрдә. Бала туды, килен вафат булды. Онык ятим калды бер мәлдә. Җыелышып кайгырыштык инде, Ринатка теләп сабырлык. Инде кабат ярын эзләп бакты, янәшәдән бергә барырлык. Кабат сукты мине хәсрәт уты, ямьле язга кирип барганда. Минем матур, таза ул кайыма кайсы бәдбәхете янады. Кемнәр алды аның җанын? Кемнең колы яман уйнады? Кемгә төшәр ачы күз яшьләре башын иеп калган ананың? Бер риясыз, көчле ир затының гомерләрен нигә кистегез? Байлыгы бар дип уйладыгыз. Шуңа күрә канун түктегез. Инде хәсрәт дәрьясында кайныйм. Янам, белмим кайчак нишләргә. Ике ул кайымны җитәкли дә, ирем килеп керә төшләргә. Менә шундый язма, менә шундый язмыш. Инде сүз башына әйләнеп кайтып, үлем үкенечсез булмый дигәнгә тукталыйк. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, иртәме соңмы без һәрберебез монда югалту белән очраша. Ләкин төрле кеше төрлечә кичерә бу хәсрәтне. Мәгълүм булганча, якынын югалту ачысыннан үз-үзенә кул салучыларда, акылдан язучыларда, эчкечелеккә бирелүчеләрдә бар. Ә кемнәрдер сынмый, сыгылмый, тешен кысып түзә һәм үткәреп җибәрә. Бүген шул хакта сөйләшик. Шалтыратыгыз безгә. Мондый хәсрәт белән сез ничек көрәштегез? Хәсрәт кара төннәр яктылыкны капладылар. И Ходаем, сабырлык бир, өметләрем югалдылар. Язда юксыз, көздә юксыз,
yuvalıdız İkkuremin sirek düşüde Canım tuna yalğızlıktan üzüledir üzeklerim Yıkıdayım sabırlık bir kalmadılar düzer kalem Yazıda yok kısız, güzüde yok kısız Yok sözü şeyde, yok şulu taşta Mengelek iken yuvalıdız İkkuremin sirek düşüde Көңіл толқынарында язмышлар ярында тапшыру хөрмәтле тыңлаучыларыбыз сезнең белән дә аралашу мизгелләре булачак. Хәзер без сүзне медицина психологы Галия Галимҗановнага җиткеп бирәбез. Шуннан да сез дә үз фикерләрегезне әзерли торыгыз. Кемдер шушы үлем хәсрәтеннән, якынын югалткан хәсрәттән үз-үзенә кул сала, кемдер акылдан яза, кемдер эчкечелеккә бирелә, кемдер киресенчә сынмый, сыгылмый тешен кысып түзә һәм үткәрә. Хәерле кич, исәнмесез Галия Галимҗановна. Исәнмесез Лилия, исәнмесез хөрмәтле күңел радиосын тыңлаучыларыбыз. Галия Галимҗановна, менә психолог буларак, сез бүгенге темага ничек кушылырсыз һәм гомумән сезгә бу чиракта мөрәҗәгать итүчеләр бармы? Бу темага мөрәҗәгать итүчеләр бар, танышларым арасыннан да, чит кешеләр арасыннан да гаять киң таралган хәзерге заманда бигрәк тә балаларын күп югалтучылар бар, яшьләр үлемнәре күп булган заман хәзер. Ләкин менә шушы ситуацияны тыңлап, әле фикеремне җыя алмыйча утырам. Шул дәрәҗәдә ягымлы, яхшы мөнәсәбәтле гаиләдә шундый гел яраткан, гел яхшы кешеләрне генә югалту. Аллаһ Тәгалә ярдәм бирсен бу ханымга. Әле үз акылында калганны шушы хикмәттән соң. Менә миңа мөрәҗәгать итүгә килгән итүчеләр турында сөйләгән вакытта нәрсә эшләргә кирәк? Менә кеше шул дәрәҗәдә югалып кала, кайбер кешене чынлап та берничек тә бу состояниедан чыгара алмыйлар инде, туганнары да, якыннары да әйтәләр инде, менә Галия апа сөйләшеп карагыз әле. Безнең әни белән апа белән менә шулай, туганнар белән дип инде. Бу фәнни яктан килгән вакытта бу инде язылынган менә күрсәтмәләре дә бар. Бу фәнни яктан булай дип атала. Иң беренче чиратта бүтән стадияларын үтеп, шушы ситуацияны кабул итәр өчен һәм шул ук вакытта ахыр килеп үзеңнең рухи халәтеңне, психологик сәламәтлегеңне, акылыңны саклап калыр өчен менә берничә стадияны кабул итә белергә кирәк. Хәзер мин аларны әйтеп китәм. Беренчедән, күпчелек кеше не может быть үлмәде, мин аны үлгәнне ышанмыйм. Кайтып керер кебек, менә шулай кебек. Аннан соң мин аны урамда күрдем. Мин аны точно шулай иде. Менә нинди генә шарт булмый торган кебек фикерләрдә сөйләп, үлемен кабул итмиләр кешенең. Ягъни, менә шушы беренче стадияны үтү искиткеч авыр. Әйдә чынлап та бу кеше үлде. Минем абыем үлде, яисә минем балам үлде. Без аны күмдек. Мине зияратка кертмәгән очракта да аны алып кирип киттеләр. Ул чынлап та үлде. Мин аны үлемен кабул итәм, аңлап кабул итәм дип, чынлап та аның юклыгын аңлаганнан соң гына киләсе стадияга күчеп була. Чөнки без бит әле терек кешеләр алдында гына бурычыбыз юк. Без bütün kişiler алдында бурычлы һәм башкалар да безнең белән үрелеп яшәгән кешеләр безнең каршыда бурычлы. Ягъни без үзебезнең якыннарыбыз белән бергә bütün
bir ten булып яшибез. Менә беребез кулы, беребез аягы, беребез ние булган кебек гаиләдә бүтүн ише дә үз урынында булган вакытта организм, гаилә, организм, туганнар, якыннар без сәламәт. Менә шул кулың, аягыңны югалту кебек бит инде ул. Хәзер шушының юклыгын кабул иткәннән соң менә шушы бурыч үтәү үлгән кеше каршында, без яраткан кеше каршында, бик яраткан, бик сагынган кеше каршында ул һәр вакыт алай булмаска мөмкин. Кайбер вакытта кутылырга да мөмкиннәр, чөнки гаиләдә кеше төрле була, бик каты кайгы китергән кешеләр бар, наркоманнар бар, инде ата-анасы туеп биткән ондыйлар да бар. Үлгәч еласалар да, менә төрле кеше булырга мөмкин. Менә шушы якын кешене югалткач, бурыч стадиясына килеп басабыз без. Шул ук вакытта тукта еламыйча торсың, уннанрак еларсың, тукта борчылмый, әйдә менә 3-сен үткәрәсе бар, менә 7-сен үткәрәсе бар. Ул менә шулай дип әйтә иде. Моның бит әле баласы калды. Аннан соң менә монда аның бурычы калган икән. Аннан соң менә бу калган икән анда. Ягъни кайбер кешедән кала эшләп бетерелмәгән эшләр, рухи һәм материаль бурчлар. Аннан соң бик күп тиешле ритуалларны үтәргә кирәк. Кабер өстенә кирәк анда ташлар. Үлгән кеше каршында шундый бурычларыбыз бар. Ләкин иң беренче чиратта аның бит инде без үзебез ничек тырышабыз итмәсәк тә элек-электән килгән. Аңа дога уку, ясин чыгу. Аннан соң таныш эшләреннән бер сиңа төшкә кермәдеме? Менә шушы эшләгән эшләребезгә аның мөнәсәбәте нинди икән? Риза булып кирдем икән бу? Шатланып кирдем икән, юкмы икән? Менә шушы нәрсәләр белән то есть переключаемся, ул кайтып киткән. Теге бакый дөньяга, мәңгелек дөньяга һәм безгә карата мөнәсәбәте ничек микән? Без бөтенесен дә эшләдек микән? Менә шуның эше нәрсәләр. Һәм шуның белән үрелеп бара торган шул вакытта бер нәрсә бар, менә ул үлем үкенечсез булмый дигән нәрсә. Менә ул үкенечсез, ни өчен үлем үкенечле була? Күпчелек очракта үкенечле була, менә бу хатынның үкенечле булмаган ул, ничә баласын ирен күмсә дә. Чөнки булар гаиләсендә бер-берсенә яхшы сүз, мәхәббәт, ягымлы мөнәсәбәт, менә шундый нәрсәләр Хакым сөргән гомергә бит. Әйе, менә шуны алар кулланып яшәгәннәр. Буларның үкенечкә калмаган. Ни кадәр генә яратса да, ул үкенечкә калмаган. Чынлап та буларның һәрбер нәрсәсе тиешле дәрәҗәдә булган. Кайбер вакытта без инде үлгән кешегә туеп китеп инде ул. Аннан соң без аңлыйбыз. Менә хәзер ата картайып, ата-аналар үлә. Альцгеймер, хәтере юк. Без аны жюрибезне үрти дип уйлыйбыз. 5-6 мәртәбә сорый ул, 10 мәртәбә, 20 мәртәбә, 1-2 мәртәбә җавап биргәч, бүген шимбә дигәч, 5-нче мәртәбәсендә җавап та бирмәскә мөмкин без. Ул инде бу кем соң дип сорый, без инде бу туйдыра. Біз күз алдына китерә алмыйбыз бу кешенең. Аның акылы бер яшьлек. Коръәндә язылган. Уф дип тә әйтмә әниеңә ди. Шуңа күрә күп кешеләр инде эй Алла үз вакытында үлә дә белмәде дип тегеләрне аңламый дип уйлый. Аңлый да улаңа, рәнҗи дә улаңа. Ләкин бездә түземлелек, сабырлык дигән нәрсә җитми. Менә бездә бит илеп кагып үстермәгәннәр. 3 айлык баланы, 4 айлык баланы, 1 яшьлек баланы без түккәнбез, пычратканбыз, йыртканбыз. Ул бит безгә 1 яшьлек балага караган кебек караган. Ләкин biz әти-әниләребезгә, постельгә менеп яткан туганнарыбызга мондый мөнәсәбәтне барлыкка китерә алмыйбыз. Менә ни өчен үкенеч була ул яңадан. Безгә ул яңадан гына килә. Шунда түзгән булсам, шуңа ник шулай дип әйткән булсам, ул бит авыру. Авыру булгач, аның фикерләве дә башка төрле дип. Менә шуның кебек үкенечләр күп була. Менә бу аларның идеальный. Нихәзер генә авыр ситуация булса да, аларның ул үкенечсез ничек булырга тиеш шулай, булар шуны менә шулай яшәгәннәр. Менә үлем үкенечле булмасын өчен шуңа күрә исәннәргә менә шул кадәр гыйбрәтле ситуация, менә бу ханым сөйләгән ситуация. Безнең кайберләребезнең бер генә баласында күмгәне юк. Шуңа күрә күмәргә дә язмасын. Шуңа безнең янда бар икән, безнең якын кешеләребез үкенечле булмасын өчен үзебезгә караган кебек мөнәсәбәтебез кешеләргә шулай булырга тиеш. Хәтта чит кешеләргә дә. Үлем ул коточкыч зур фаҗига, аны без кемне дә югалтмыйча үзебез аны аңлый алмыйбыз. Ул аңлашылмый. Ни кадәр генә инде эмпатичный булып күренергә тырышсак та. Шулай бит. Шуннан да шулай. Рәхмәт сезгә Гали Галимҗановна. Рәхмәт фикерләрегез өчен. Әлегә саубуллашып торабыз сезнең белән. Инде радио тыңлаучыларыбызның хәзер фикерләрен ишетәсебез килә. Шуннан да менә бу сорау куелды. Сез ничек көрәштегез моның белән?
тормыштан, тәҗрибәдән чыгып фикерләрегезне җиткерә аласыз. Шокны вакытыбыз калып бара. 54-89-21 безнең телефоныбыз элемтәгә керәләр. Ой, радиолык өчен тавышын ябыгыз, ярыймы шалтыратканда. Элемтәгә керүче бар, кабул итәбез. Хәерле кич. Алло. Исәнмесез, тыңлыйбыз сезне. Менә шушы үзебезнең күңел радиосы танышып, Ләйсәннәр белән телефоннарын минекен биреп, Хөрьяпа белән таныштым мин. Әсетаның үзе белән таныша бит. Менә шушы күңел радиосы аша инде телефонны бирәмме дип сорады, бирегез дидем. Бик каты ул вакытта кайгылы вакыты. Җылы шуштай шуның хәле күңелем тулып, минем дә малай армиядә вакыты. Шуның хәтлек сөйләштек, шу Хөрьяпа белән рәхмәт ясын шушы күңел радиосына, шушы изге кеше белән мине таныштырган өчен. Больницада ятсам йөгереп төшә, хәлемне килеп белә, бакчаларга бергә бардык. 1-2 тапкыр барып кайттым, тагын барырга әзерләнәм, Алла бирсә. Ширлем ди. Инде ул хатынга нинди генә түземлекнең Аллаһ Тәгалә сорасын бирсен. Шушы Миләүшә исемле внучкасына аны да бөтен җирдә җиртеп, бөтен җирдә шуңар куанып, калган оныкларына куанып, озак яшәсен. Ул бит ай сайын укыта, ул намазлар укып, шул Ходай Тәгаләнең иман байлыгы аны алып калгандыр дип уйлыйм инде мин үземчә. Шушның хәтлек авырлыкны, шушның хәтлек кичерергә кирәк. Минем малай армиядә гына булды, заставага ләгеп алып киттеләр госпитальга. Мин 2 ай эчендә шикәр авырым барлыкка килде. Больницага озаттылар. Ә ул бит югалту. Йөрәктән төшкән, изгәләнеп, шул балаларың бит ул синең. Аңар Аллаһ Тәгалә түземлекнең иң зурысын бирсен дип япайым. Инде Ходай бүтән мондый сынаулар күрсәтмәсен дияргә кирәк. Тагын шалтырата аласыз. Бәлки сез дә шушындый хәсрәт белән очрашкансыздыр. Ничек үткәрдегез моны? Радиолык ишегезнең тавышын ябыгыз, зинһар өчен. Алайса сезнең белән сөйләшеп булмый. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, радиолык ишнең тавышын киметеп шалтыратыгыз безгә, ярыймы? Күрәсезме, инде яңгыраш аралашып булмаячак. Хәерле кич. Алло, исәннәрмесез? Хәерле кичәр. Мин Хөррияне менә шушы күңел аша беләм. Сез дә шулай ук. Кайгыларын күп күргәнлектән, аның хәлен җиңеләйтик дип, менә аңарга сәламнәр әйтеп, шалтыратып, менә шундый танышкан кешебез. Хөррияның башына бик күп килде кайгы хәсрәт. Һәм менә шушы күңелгә минем рәхмәт әйтәсем килә. Әгәр күңел булмаса, без еш кына әйтәбез, без ничек яшәр идек микән без? Менә бу гел туры дәлил инде. Хөррияның шул кадәр танышлары күп, аның хәленә керүчеләр бик күп. Шуның өчен хәзер дә безнең теләгебез аңарга мондай кайгы хәсрәт килмәсен яңадан. Искиткеч нык сабыр ул Хөррия. Кеше белән оралаша, искиткеч менә аның холкы. Һәм киләчәктә тыныч тормышлар телибез. Тагын бер кат Лилия, сезнең бу тапшыруыгызга зур рәхмәт. Күңелнең булуына без бик шат һәм мең рәхмәт белән яшәйбез. Исән сау яшәгез. Хөррия, сиңа тизрәк тирелүеңне телибез. Без сине бик яратабыз. Исәнлек, саулык белән. Рәхмәт бик зур. Рәхмәт бик зур. Инде шуннан да үз башына төшкән кеше үзе яхшы аңлый. Мондый хәсрәтне кичергән кешеләр үзләре беләләр. Соңгы шалтырауны кабул итәрбез бүгенгә. Хәерле кич. Хәерле кич. Тыңлыйбыз сезне. Исәнмесез? Исәннәрмесез? Аллаһ Тәгалә бу хатынга сабырлык бирсен. Миңа биргән сабырлыкны аңа Аллаһ Тәгалә бирсен. Минем дәгән 4 балам җир куенында. Үземнән кеше туганнарым җир куенында. 50 яшьтә малаем узаттым. 42 яшьтә кызым узаттым. Сабыйларым 1 яшь ярымлык 9 айлык чакта вафат булдылар. Менә Ходай Тәгаләдән сабырлык сорап мин той җырлап, той укып, той җырлап шулай итеп яшәдем. Кызымның вененә тиде я, 42 яшьтәгесенә сабыйдан үлгәннәр инде. Бүтән 50 яшьтә үлгән улыма
3 жыл була. Кортама 4 жыл була. Вакыт булганына. Сездә дә шул ук хәл. Әйе, Аллаһ Тәгалә мен сабырлык сорыйм. Бирә Аллаһ Тәгалә сабырлыкны. Бик якын дусларым бар, хәленә керәләр. Үземә күрә, үзем җуатып, шушы күңел радиоларына чыгып, сәламнәр җурлап, күңелемне күтәреп, үзем рәхәтрәк итеп яшәргә тырышам. Бер кызым, бер киявем бар. Аллаһка шөкер, улар бик әйбәт, тәүфыйклы. Аллаһ Тәгаләдән сабырлык сорасын бу дагы. Сабыр булсаң, иншалла, яшәргә кирәк, барыбер алга таба. Яшем ул инде минем дөрес. Хәзер 83 яшьтә. Ходай үзегезгә ярдәм итсен. Шул теләкләргә калабыз. Рәхмәт, шалтыратуыгызга рәхмәт. Җылы сүзләрегезгә инде ишетәсез. Кайгы кешеләрне берләштерә диләр. Хөрмәтле тыңлаучыларыбыз, безнең арада зур хәсрәтләр кичергән кешеләр бик күп яши. Алар иштән яна. Күңел күзләребез сукыр булмасын да, бер-беребезгә карата игътибарлы булсак иде.